Бүгін бик көп кешеләр китап укучылар азаюына зарлана. Чынлап та элекке Совет чорындагы кебек, элек ничек иде? Китаплар кайтса, яхшы китаплар кайтса, китап кибетләрендә шират була торган иде. Менә бүген андый ширатлар юк, шуңа күрә китап укучы бетте дип зарланучылар да бар. Мин һәр вакыт бер нәрсәне мисалга китерәм. Менә ул чорда колбаса кайтса да шират була торган иде кибетләрдә. Башка нәрсәләргә дә, хәтта икмәккә шират булган чорлар була торган иде. Менә хәзер ширатлар юк. Ләкин без моңа карап кына кеше хәзер икмәк ашамай, колбаса ашамай дип әйтә алмыйбыз. Менә китап белән дә шундый ук хәл. Хәзер товар дефициты бетте. Хәзер кулланучы товар юлламый. Хәзер товар кулланучыны юллый. Менә шундый ук хәл әдәбиятта да, китап базарында да. Шуңа күрә бүген авторларга үзләрен халыкка таныту ихтыяҗы килеп чыкты. Менә моның бу өлкәдә интернет бик зур корал була ала. Менә интернет аша авторны, аның иҗатын ничек танытырга мөмкин соң? Беренчедән, менә русларда инде алар бушлай китапханәләргә әсәрләрен куярга мөмкиннәр. Менә монда кирәкле контингент, алалар, укыйлар, танышалар. Бездә андый бер шиклерәк, чөнки китапханәләр бик күп түгел. Менә безнең өчен, татар автор өчен мин инде интернетта танылуны менә шушылайрак бәйләнештә күз алдына китерәм. Иң беренче, иң кирәкле әйбер бу авторның сайты. Сайт мөһим, чөнки ул интернетта авторның визит карточкасы булып тора. Монда автор турында мәгълүмат булырга мөмкин, аның китаплары, әсәрләре, гомумән кирәкле бүтән нәрсәне авторның сайтында топларга була. Аннан соң социаль челтәрләр. Һәм инде социаль челтәрләрнең ни өчен кирәклеге, ни өчен әһәмиятле икәне билгеле инде, чөнки монда аралашу мөмкинлеге бирә, кеше үзенең укучыларын туплый ала, алар белән аралашырга мөмкин. Видео хостинглар, менә монда автор үзенең әсәрләрен, әсәре турындагы укучыларның фикерләрен урнаштырып бара. Гомумән укучыларына видео язмалар ясап, кызыклы язмалар ясап, аларның игътибарын яулый ала. Аннан соң изләгечләрдә реклама, менә Яндекс Директлар бар. Изләгечләр реклама инде кеше, мәсәлән, китап эзли икән, китап эзләгән чагында синең әсәрең килеп чыгарга мөмкин. Синең язучы дип эзли икән, әйтик Яндекстан, шул язучы дип ул эзләгәндә синең сайт яки янда синең реклама килеп чыгарга мөмкин. Менә изләгечләрдә реклама бу нигездә инде менә Яндекс Директта эшләйләр, Google AdWords'та да эшләп була. Бу түләүле реклама һәм бик җиренә җиткереп, җинтекләп эшләп куллансаң, бик тәэсирле реклама. Аннан соң шундый ук реклама социаль челтәрләрдә дә бар. Социаль челтәрләрдә аның мөмкинлеге менә мондый. Кешенең укучыларының бу очракта битендә авторның яшенә карап, нинди җинестән булуына, кайда яшәүенә, нинди телне куллануына карап, син кешеләрне менә шул кешеләрне сайлап алып, аларга үзенең рекламаңны күрсәтә аласың. Авторның сайты иң кирәкле әйберләрнең берсе дидек. Ул инде һәр вакыт эшләп куйдың да бетте түгел. Ул һәр вакыт тулланып, даими рәвештә кызыклы итеп алып барылырга тиеш. Монда автор турындагы мәгълүмат, аның белән әңгәмәләр, әсәрләренә рецензиялар, укучыларның сорауларына җаваплар, яңалыклар һәм башка кызыклы язмалар урнаштырырга мөмкин. Сайт ясау ул кыен түгел, бушлай эшләргә дә мөмкин. Мондый хезмәтләрне тәкъдим итүче сервислар бик күп. Мин аларны санап тормыйм. Бесплатный сайт дип ничектер эзләвештә, әйтик Яндекста яки Google'да җыйсаң, барсы да килеп чыга. Ләкин мин түләүле итеп эшләү ягында, бушлай хостинг яки бушлай конструкторларның үзләренең кимчелеге бар. Беренчедән, алар сезнең сайтта үз рекламасын күрсәтә. Бу язучы имиджына бик уңай тәэсир итмәй, чөнки синең, әйтик, синең шедеврлар янында ниндидер анда кер порошогы яки кредит яки янда нәрсә булса да рекламалар, казино мәсәлән рекламалар икән, бу инде сиңа дәрәҗә өсти торган әйбер түгел. Икенчедән, бушлай
күрсәтелә торган мондый хезмәтләр ул көннәрнең берсендә юкка чыгарга мөмкин. Иссез, нисез теге эшләрләр, ярый, җитте дип әйтеп, кул селтәсәләр, синең сайтың да юкка чыга, һәм аны үстерергә тырышып түккән хезмәтең дә яна юкка чыга, югала дигән сүз. Түләүле сайтта син үзең баш, үзең түш буласың, бу кемнәрдер уйлаганча бик кыйбат әйбер түгел. Елына 3000, 5000гә төшергә мөмкин үзегенә инде. Бу очракта сез үз сайтыгызга үзегез хуҗа, аны теләгәнчә үзгәртәсез, теләгәнчә көйлисез, теләгәнчә матурлыйсыз. Моннан соң сайт ясау ул бик катлаулы әйбер түгел. Моның өчен инде иң беренче шартта хостинг сатып алырга кирәк. Хостинг сатып алу өчен монда да эзләгечләр сезгә ярдәмгә килә. Мин аларны санап утыра алмыйм, чөнки үзгәреп торалар. Аннан соң һәр кайсын сез үзегез сайларга тиешсез. Монда эзләгечләрдә инде әйтик, хостинг для сайта яки просто хостинг дип кенә эзләсәгез, анда инде олы бер исемлек пайда булыр. Менә монда ул эзләгечләр арасыннан үзегезгә кирәген сайлап аласыз. Монда инде аларның бәясенә, эшләү тизлегенә, ышанычлы булуына, андагы файлларның әйбәт саклануына, аларны теге урыс восстановить дип инде, теге югалса кире кайтару мөмкинлеге булуына игътибар итәргә кирәк. Хәзер теге бүтән сайтларда да юнлыгына әйбәт заманча программалар бар. Шулай да мин тизлек иң мөһимедер дип уйлыйм, чөнки узак ачыла торган сайтка бер кеше дә аның ачылганын 1,5 минут буе көтеп тормый, ачып карый да, әгәр әйләнеп утыра икән, ул аны ташлап чыгып китә. Һәм бу инде изләгечләр, теге Яндекслар, Гугллар алдында да сайтны бик әйбәт итеп күрсәтми, булдыксызрак сайт итеп күрсәтә. Чөнки моңа укучыга кызык түгел, бу укучыны ташлап китә дип уйлыйлар инде менә изләгечләр, һәм аны минем изләүнең беренче битенә чыгармыйлар. Беренче битенә чыкмаса инде аңа укучы кирми дигән сүз. Аннан соң домен алырга кирәк инде. Домен бу сайтның исеме дип әйтергә дә мөмкиндер. Әйтик, нигездә инде аны авторның исеме белән билгелиләр. Автор исеме .ru, автор исеме .com, мәсәлән, Марат Кабиров.com яки Стивен Кинг.com. Менә шул рәвешләргә эшләсәң, әйбәт була, чөнки анда сайт белән бергә синең исемең дә яңгырап кала. Һәм изләүчегә дә җайлы була. Ул синең исем фамилияң җыя икән, менә шушы синең исем фамилиядан торган сайт алуга изләүченең беренче битенә килеп чыгарга мөмкин. Бу монда доменны, хәзер доменнарны кириллицада да эшләп була, әйтик, теге кирилл, теге урыс хәрефләре белән Марат Кабиров.com, мәсәлән, автор.com эшләргә мөмкин, ләкин мин ул яклы түгел, чөнки изләгечләр, бик күп изләгечләр менә буларны әлегә латиницада булган әйберләрне кире кагалар. Һәм бу бик күп хезмәтләрдә сайтны үстерә башлаганда, аны пропагандалай башлаганда күп хезмәтләрдә кыенлык тудыра. Шуңа күрә кириллицада түгел, латиницада эшләү яхшырак. Менә хостинг белән домен алып куйгач, хәзер инде сайт өчен движок кирәк. Моны инде КМС дип атыйлар, Content Management System була инде. Бу сайт белән идарә итү системасы, шундый программа, скрипт дип әйтәләр инде. Алар бик күп төрле, түләүлеләре дә, түләүсезләре дә бар. Әйтик, WordPress, Joomla, Drupal, Bittrex һәм башкалар. Мин WordPress белән эшләү яклы. Бу бик җайлы программа. Ул бушлай, һәр вакыт яңарып тора. Мөмкинлекләре зур. Bilmәгән кешегә дә эшләргә уңайлы. Бу движок турында, WordPress турында кулланмалар бик күп, ләкин кеше шуны интернеттан табып өйрәнә ала. Инде менә шу WordPress программасын хәзер доменга урнаштыргач, сайтның темасын сайларга кирәк. Тема ул сайтның шаблоны була инде, дизайны. Нинди төстә, нинди рәвештә була, текстлар, фотолар һәм башка гомумән бүтән контент ничек урнаша, менә булар инде шушы шаблонга, шушы темага бәйле. Бу темаларны бушлай рәвештә табырга мөмкин интернеттан.
Түләүлеләр дә бар, заказ буенча да ясатырга була. Монда автор үзе ничек теләй, ничегрәк уңайлы, нинди мөмкинлекләре бар. Барсы да үзеннән тора. Менә шуннан соң сайтка мәгълүмат урнаштыра башларга мөмкин. Әйткәнемчә, автор турында язмалар, аның әсәрләре яки әсәрләренә өзекләр, китаплары, әсәрләре турында тәнкыйть мәкаләләре, рецензиялар, укучыларның фикерләре, һәм инде монда китапларны сату оештыруга да мөмкин. Моның өчен WooCommerce дигән программа бар. Ул WordPress белән бергә эшли. Монда шушы программа WooCommerce ярдәмендә мөмкин кагаз вариантларын сатарга да, китапларның электрон вариантларын сатарга да. Булар менә шу WordPress программасы сайт ясау өчен тулы мөмкинлек бирә. Барысы да инде автордан, аның фантазиясыннан тора калганда. Ләкин сайт ясап куйдым да, бүтән халык шунда ябырылды, бүтән кеше шуны укый башлады дигән сүз түгел. Гадәттә сайт ясаганнан соң анда беркем дә кирмәячәк. Чөнки беркем дә белми. Менә халык белсен өчен хәзер инде менә сайтны таныта башларга кирәк. Менә сайтның иң мөһим роле шунда. Сез сайтны, үзегезнең сайтыгызны таныткан вакытта, сез авторны танытасыз, сез үзегезнең китапларыгызны танытасыз. Бу инде бер база булып тора, авторның бер платформасы. Шунда әйтик, мин инде реклама бирәлмим, Марат Кабиров әйбәт язучы, менә шулай дип. Китапларымны рекламалау өчен мин аны кайдадыр куярга тиешмен, ниндидер сервисларга куярга тиешмен. Менә бу очракта мин аны үземнең сайтка куям, һәм үзем турындагы мәгълүматларны сайтка куям, һәм шуларга реклама ясыйм. Менә бу очракта инде рекламаның төп әйберсе ике төргә бүленә дигән мөмкин. Сайт ясагач, иң беренче сайтны таныту җәһәтеннән аны изләгечләргә теркәргә кирәк. Яндекска, Google'га. Аннан соң бик әйбәт каталоглар бар, көчле каталоглар. Бу Google каталогы, Mail.ru каталогы, Rambler.ru каталогы. Гомум менә шуларга теркәп чыгарга кирәк. Һәм инде әдәбият турындагы сайтлардан сылтанмалар булса, менә шу сайт сезнең сайтка, авторның сайтына бу бик әйбәт була. Әдәбият турындагы сайтлардан, татарча сайтлардан, әгәр ул татар телендә икән, әгәр аның инде җирлеге Казанда икән, Казан сайтларыннан сылтанмалар булса, бу бик әйбәт булачак. Чөнки ул сылтанмалар буенча кеше дә кирергә мөмкин. Ул сылтанмалар изләгечләр алдында сайтның абруен күтәрә. Чөнки сезнең әйберләргә сылтаналар икән, димәк, сез инде ниндидер әһәмияткә ия буласыз дигән сүз. Һәм сайтны танытуның беренче адымы SEO дип атала. Инде бу сайтны ана шушы изләгечләр аша таныту юлы. Моңа ана шул сылтанмалар алу да керә. Укучы сезнең исем, фамилияны изләгечләрдән эзли икән, анда иң беренче юлында сезнең сайт торырга тиеш. Әгәр мәсәлән сезнең сораган әйберне моны инде ключевое слово дип әйтәләр, ачкыч сүз дияргә дә мөмкиндер безнеңчә. Менә шу ачкыч сүзләрне күп эзлиләр икән, сайтны таныту, күп эзләгән ачкыч сүзләр белән сайтны таныту авыррак. Әгәр бу сүзләрне эзлиләр икән, монда инде эзләгечнең беренче битендә булу бик кыен түгел. Бу инде бик SEO ул үзе бер фән кебек әйбергә әйләнеп бетте хәзер. Аның үз нечкәлекләре бар, һәм аны ниндидер бер чыгышта гына аңлатып бетерү мөмкин түгел. Аның буенча китаплар бар, дәресләр бар, аның буенча укыталар. Һәм инде монда белемеңне камилләштерергә туры килә. Икенчесе инде SMM дип әйтәләр бит инде. Монсы социаль шелтәрләр аша сайтны таныту. Менә сайтыгызда булган кызыклы әйберләрне, сез кызыклы язмаларны социаль шелтәрләргә, үзегезнең аккаунтка, группаларга, төркемнәргә элеп барасыз икән, монда инде шушы сылтанма буенча сезнең сайтыгызга кеше керә, ул язмаларны укый, ошаса үзенең битен алып куярга мөмкин, дусларына тәкъдим итәргә мөмкин. Менә шул рәвешле таныту, авторны таныту җайлырак була башлый. Менә монда шулай ук социаль төркемнәрдә
Автор ижатын яратучылар, социаль челтәрләрдә автор ижатын яратучылар төркеме оештырган мөмкин. Монда кешеләр туплау баштагы мәлне, әгәр автор бик билгеле түгел икән, монда кешеләр җыю бик җиңел булмый. Шуңа күрә кайберәүләр инде ул кешеләрне сатып та алалар, ләкин мин сатып алу яклы түгел. Чөнки ул сатып алынган кешеләрнең сезгә бер файдасы да тими, үзегез генә бут аласыз. Инде табигый рәвештә килгән укучыларыгыз сезнең тирәгегезгә, таянычыгызга, сезнең инде даими укучыларыгызга әйләнергә мөмкин. Нинди социаль селтәрләр белән эшләргә соң? Гадәттә инде ВКонтактены яшьләр, балачагалар социаль селтәре дигәнрәк фикер яши. Инстаграм ул яшьләрнеке, Facebook инде ниндидер дәрәҗәгә ирешкән кешеләрнеке, Одноклассник ул картларныкы, әби-бабайларныкы дигәнрәк фикер яши. Хәзер инде бу шикләр җыелып бара. Шул ВКонтактеда да җитлеккән, өлгергән төркем, анда да әбиләр дә утыра, кайчагында апалар да утыра, барсы да. Шулай ук Facebook'ta da монда сезнең иҗатка кайсы якынрак төркемнәрнең шуларны җәлеп итәргә кирәктер. Шул социаль челтәрләр белән эшләргә кирәктер. Буларның әлбәттә идеалда барсы белән дә эшләү әйбәт, ләкин аңа барсын да бер дәрәҗәдә итеп алып бару ул чынбарлыкта бик мөмкин түгел, чөнки ул барыбер көч таләп итә. Креатив булырга кирәк, эшләргә кирәк даими рәвештә. Шуңа күрә үзегезгә, иҗатыгызга, күңелегезгә туры килгән бер социаль селтәрне сайларга да ана шунда даими рәвештә эшләргә кирәк дип белим. Булардан тыш изләгечләрдә реклама. Бу моңа кагылып үттек инде. Монда әйтик, сезнең нәрсәдер әйтик, сез тарихи китап язгансыз икән, татар тарихына бәйләнешле сүзләр, татар тарихы, Татарстан тарихы, татарлар тарихы дигәнрәк сүзләрне җыеп, туры китереп, менә шу сүзләрне, ачкыч сүзләрне эзләгән кешеләр табарлык итеп реклама бирәсез. Моны инде мөмкин мин Яндекс нигезендә әйтсәм, Яндексның изләү системасында кеше шушыны эзли икән, ул аны иң беренче биттә булам инде сезнең реклама чыга менә монда. Яндексның RCA дип аталган әйберсе бар, менә монда инде сез эзләгечләрдән кеше нәрсә эзли, шул кешегә сезнең реклама күрсәтелә. Моннан тыш социаль челтәрләрнең түләүле рекламалары бар. Монда инде кешеләрнең сез үзегезгә кирәкле контингентны, үзегезгә кирәкле кешеләрне туплап бирә аласыз. Сезгә әйтик, яшьләр өчен язгансыз икән, үсмерләр өчен роман язгансыз икән, сез инде әйтик 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге кешеләрне туплыйсыз. Буларның татар телен белүләре кирәк икән, сез татар районнарыннан кешеләрне туплыйсыз. Шулай итеп, үзегезнең булачак укучыларны җыясыз. Һәм шул рәвешле реклама бирәсез. Менә монда рекламаны инде реклама биргәч, кайдадыр күчергә тиешләр. Менә монда сезнең сайтыгызга күчү отышлы була. Менә шул рәвешле алып барырга мөмкин интернет рекламаны. Бу инде бик җиңел әйбер түгел, чөнки язучыдан, автордан көч таләп итә, билем таләп итә, һәм һәр вакыт эшләү таләп итә. Хәзер заманы шунда, бер нәрсәдә эшләмәй генә бер нәрсәгә дә ирешү мөмкин түгел. Шуңа күрә теге яздым да, мин бүйек дип утырырга ана кирәкмидер, үз әсәрләреңне әзме күпме алга этәргә, укучыларга җиткерергә тырышырга кирәк. Мин шушы юлда сезгә уңышлар телим.